Исәннәрмесез, саумысыз, хөрмәтле Мәйдан каналын караучы тамашачыларыбыз. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Илгәрәй. Татар эстрадасы йолдызларыннан бер кушак яңалык ишетергә һәм кунакларыбызны каршы алырга сез әзерме? Алайса экраннар каршына җайлырак урнашыгыз һәм без башлыйбыз. Әйдәгез дуслар, утырабыз, якынрак киләбез һәм исегезгә төшереп тә үтимәле хит-парадта 10 җырчы катнаша. Яраткан җырыгыз өчен Мәйдан.тв сайтында лайыклы хит бүлегенә кереп, сез рәхәтләнеп үз яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирә аласыз. Тавышлар дуслар көн саен кабул ителә. Һәм без башлыйбыз. Әйдәгез. Студиябыз кунагы дуслар, үзе мөгаллим, үзе җырчы, үзе 3 бала әнисе, әле минем якташым Венера Шәмиева, үзе алкышлар белән каршы алыгыз әле туганнар, әйдәгез. Сәлам Венера. Сәлам. Ничек хәлләрең синең? Әйбәт, барда яхшы, Аллага шөкер, рәхмәт. Менә чынлап әйтәм, сине күрүмә мин бик нык шатмын. Менә ни хәл без күрештек. Инде менә синең турында һәр вакыт Венера кая югалды диләр. Менә чынлап та кая югалып тордың син? Әлбәттә, инде хәзер без инде яшь кенә кешеләр түгел, улгая барабыз. Шуңа күрә гаилә, балалар бар. Һәм ничектер минем иҗатым ул шундый дулкынлы. Мин әз генә күбрәк балаларга игътибар итәм инде соңгы вакытта. Кайчандыр эшемә, чөнки мин Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында доцент булып да эшлим. Һәм менә соңгы вакытта чыннан да тормышның гомумән менә мәгънәсе ничектер гаилә, балалар кебек тоела үзебезгә. Һәм сыйфатлы итеп инде вакытында аларны шулай зур тормышка тәрбияләр өчен үзебезнең катнашасыбыз килә бу эшкә. Шуңа күрә күбрәк менә шул мәшәкатьләр белән, ләкин иҗатым салмак кына булса да дәвам итә. 3 балаңның берсе булса да менә җырчы булырга теләмиме? Һәм моңа карашың? Алар Илгәрәй безнең хайранга җырлыйлар да әле хәзер бүгенге көндә. Кызыбыз Зөләйха менә инде 16 яшь була, ул безнең Казан шәһәренең матур гына студиясында, көчле студиясында белем ала. Менә беренче, икенче урыннар инде ул безнең өчен гадәти күренеш, Алланың рәхмәте. Улыбыз Дәүләт Дмитрий Железновның Малайлар капелласында шулай ук җырлый. Ничектер менә иҗат белән бәйле булдылар әлегә балалар. Инстаграмдагы аккаунтыңны күзәтеп барабыз, бик иштәлекле һәм файдалы алып барасың. Син моңа махсус өйрәндеңме? Ничек шулай алып барып була ул? Әлбәттә, юк. Менә беренче сорауга җавап та булыр әле ул, кая югалдың дигәнгә. Менә мин үземне ничектер бу дөньяда дөньяны яхшы якка үзгәртергә, үземнең мәхәббәтемне, игътибарымны якыннарыма бүләк итәргә һәм әз генә булса да менә шушы дөньяга үз өлешемне кертәргә дип уйлыйм. Бу минем миссиям дип уйлыйм инде. Һәм ул минем төрле формаларда булырга мөмкин. Шулай ук җыр аша. Ниндидер минем үземнең менә мәсәлән хастаханәгә ашарга пешереп алып баруларым аша име, гаиләмне кайгыртуым, иремне хөрмәт итүем, балаларны кеше итеп үстерү һәм шушы менә Instagram битемдәге аккаунттагы кызларга ничектер үземнең киңәшләрем белән, үземнең тормышымның мисалы белән ниндидер менә шундый бер яңа формасы бу минем шушы дөньяга кирәклелегемнең. Шуңа күрә мин аның өчен махсус бер нәрсә дә эшләмим. Ул фикерләр, ул уйлар ничектер миңа рольдә барганда да, душта да, төрле вакытта күңелемә керә. Аны шул тиз генә телефонны алып диктофонга яздырып алам да, инде балаларны йоклаткач үзебез саф татарча итеп җыеп элеп тә куям. Әйдә, мәйданнарга матур теләкләрне әйтсәң? Мәйданнарга менә бик акыллы бер кешенең фикерен әйтәсем килә. Менә шундый бер әйбер укыган идем. О чем жалеют старики на пороге старости дип язылган иде. Менә өлкән кешеләр нәрсә хакында үкенәләр дип. Бит инде тормышның күп өлеше яшәлгән. Һәм менә шул топ 3 әйберне әйтәсем килә. Сәяхәт итүләре турында, үзләренең сәламәтлекләрен кайгыртулары турында, икенчесе һәм бала табулары хакында. Шуңа күрә менә шушы әйберләрдән дөрес нәтиҗәләр ясап, һәрбер туган көнгә сөенеп, үзебезнең бу дөньяга Аллаһ Тәгалә юкка гына китермәгән икәнлеген аңлап, мәгънәле
izli, матур гомерләр телим һәммәгезгә дә. Амин. Бик рәхмәт, Венера, без аны бетермә. Алга таба да сине көтеп калабыз мәйданда, гел ишекләр ачык. Һәм туганнар әйдәгез, клип карабызык. Аш булудан яки тәрбияләп үстерү мәшәкатеннән куркып, балаларыгызны үтермәгез. Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Коръән. Һәр нәрсәнең үз вакыты җирдә. Барысы да Ходай каршында. Аллаһдан изге бүләк булыр. Җан ярала йөрәк астында. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Мең сәбәптән тора авыр тормыш, язмышларны чикли ялгышлар. Саклана күр зинһар зур ялгыштан. Синең кулда яңа язмыш бар. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Илаһи нур иңәр күңелеңә, сабыеңны алгач кулыңа. Изге фәрештәләр фатихасын саклар сезне гомер буена. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз.
Dostlar, alga taба devam etamiz. Hem indi qatnaşuvchimizni da qarshi olaylik alaydigiz. Alsu Fazlıyeva o'zi keldi dostlar. Selam Alsu, subhanallah. Kundan kun maturayasın hallerin işik. Yaşamdan kelib jetdingmi? Alloh shukr. Mana bugungi angamamizni men birozdan o'zinchalik etib o'tkazarga bo'ldim. 8 martga qabul etgan eng kutilmagan qutlov nindi bo'ldi? Eng kutilmagan mana sen ulamani bunday qutlov bo'lar deb. Bo'ldimi shunday qutlov? Qutlov, qutlowlar endi bek ko'p, qutlowchilar ko'p bo'ldi. Ayya. Bek ko'p открыткалар keldi. Ayya, mana bu. Ular ig'tiborlar uchun zo'r rahmat. Ozod qutladi, bolalarim qutladi, iftotomdan kelib. Artist bo'luvning qiyin yoqlari nindi? Men bilaman, mana tomoshachilarga da aytib o'zim. Artist bo'luvning albatta eng birinchi ratda repertuar saylaudir, nima deydi? Gitar shundan boshlanib, andan so'ng kostyum, xalq qanchik tonalarga, nindi radiolarga beriga, klip tushirga o'zim chili boshladim qo'ydi. Butunlay o'rnatib berding. Aның mana sahnada siz aның готовый produktini ko'rasiz. Ayya. Aның sahna ortida ishi bek ko'p, qora ishi ko'p, черновой ishi ko'p, soylarga kerak, mınsın, to'g'ri ketirga kerak, mınsın, yaxshi bo'lirga tegish, bek ko'p sabırlıqlar, bek ko'p og'irliklar sirg'i turgan ish. Lekin uni tomoshachi bilarga tegishli tugul. Mana bir jirni ishlab bitirish uchun ko'pmi vaqt talab etiladi? Bir jirni shestajir formatida chiqarish uchun kemida 2 oy kerak. Kemida aranjovchigini albek tez ishlab bersa. Hali u ishlab bitirgach, analizga to'g'ri kelib bitirgan kerak. Ana repetitsiyasiga kerak, u jirni shumartirga kerak, jirni yozdirgan shay bek tez ara deganda 2 oy o'tadi. Shulay. Sahnadan ketasi shoqlaring sening mana bo'ldimi psixlanib degi. Bo'ldi, jetdi, to'ylarda o'tiray bir degan shekilli. Qachon qanday vaqtlar bo'ldi? Agarda gil bir to'xtovsizdan ijod etsang, onda shoqlar bo'ladir balki. Ayya. Lekin bizning turmushda boshqa turli өлкәләр bilan da shug'ullanadigan ishlarimiz bor. Shunga ko'ra bu sahna bizning bir kichkinagina tamligina desert ilishi. Ay, Madrid aytdi, vallahi yaratgan. O'zingni 3 so'z bilan tasvirlaydi. 3 so'z bilan. Nishik boshlaydi deydi. 3 so'zgina yozib. 3 so'zgina edi. Ne deysim men? Ne deyirsən? Men talabchan. Bir. Men xiyoliy. Mana, aha. Ham uchinchisi men yerda yuri turgan kishi. Mana do'stlar. Yerda yuri turgan artistlar endi ular ko'proq havoda ushib yuriylar, desini aytganda, shulay men. Ana xiyol turunda kelganda, narsa turunda xiyollanasiz? Xayollarim bekda ko'p. Shunga ko'ra bu xayollar shunga oshsin uchun aytmay qolishga kerakdir. Lekin xayollarim bek ko'p. Men bugungi kun bilan yashab, men bir 5 yil olg'a qarab yashayman. Mana men durust shulay kerak-da ul. Endi xiyollaring amin degan sigatdan to'g'ri kelsin. Sen yana baribir ishdagina o'ylaysan, shulay bit. Ham endi olsa, o'zingning motor tilaklaringni aytib o'tsang, maydonlarga, tomoshachilaringga. Hurmatli maydondalar, motor kliplarimizni chiqara turamiz. Mana shu kunlarda tag'in bir klip tushirga jiyinib, azarlanib yuribmiz. Bizning shusha motor ijod asarlarimizni shusha kanalda rahatlanib yoritib qarag'iz. Amin. Hozir klip do'stlar aytamiz, hamda tovush berishga unutmag'iz. Shlaymi? Birbishni. Ayt, ketdik. Şulay uzak gider miken Kızılığı rahatlığı bizge jiter miken Uza dinlesin, uza görmesin Özün bilesin, özün bilesin Bir güne bir dolu yaş vakit Yaşiderle yarattı Uza dinlesin, uza görmesin Özün bilesin
Яш вакытлар икке түгел җибәрмик без аны. Кыйын булыр аның белән аерылулары. Бер каяда китмәс ул. Әгәр икәү булсак, Сөюбезне бергә төреп икәү бәйләп куйсак. Уза димә син, уза күрмәсен. Үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димә син, уза күрмәсен. Үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. дөрес микән түгел микән исем китә шуңа. Уза диләр яшь вакытның ни арада гына. Безнекедән шулай узып китәр микән? Кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димә син, уза күрмәсен. Үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димә син, уза күрмәсен. Үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Яши әле яратып. Сигезенче март уңайыннан Instagram шелтәре ләлә чәчәкләре белән шапылап тулды, дуслар. Ә менә Гөлфия Шәвәлиева бик тә үзенчәлекле чәчәк белән мактанды. Җырчының кыяр чәчәк аткан дуслары, менә бит. 8 мартка иң көтелгән, иң матур чәчәгем, кыярым чәчәк атты ди Гөлфия ханым. Эй, мин әйтәм, хатын-кыз күңелен күрергә күп кирәкме икән соң, Кыяр чәчәк атканга да сөйнә белә бит алар. Субханалла. Яшьлегемә бик яшь кайтам, чырналып моңнарына. Иркәм белән атлап үтәм мәхәббәт юлларыннан. Кайтыйк, дустым, яшь атларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Кайтыйк, дустым, яшь атларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Яшьлегемә бик яшь кайтам, анда безне көтәләр.
Фәрит Мифтахов спорт белән тату икән. Ул даими рәвештә спорт залына йөри. Кыш көнендә дә күлдә су кыйна дуслар. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл диләр мәле бездә. Афәрин Фәрит Фаизович. Яшьләргә үрнәк булырдай шәхессез. Ә хәзер кызлар, ханымнар җырына күчәбез. Тормышны бизи кызлар, ханымнар, гомер юлдашы таныш чалымнар. Хөрмәтем чиксез җырларым сезгә, яшик аңлашып яратып бергә. Яратып кына карый күзләрем, гел әйтәм шуңа матур сүзләрем. Хатын кыз дигән нурлы фәрештә, дуста киңәше миңа хәрештә. Кызларны аңлыйм, аңладым, өмірлік ярны бірне сайладым. Кызларым туды мәхәббәт тулы, яшибез сөйеп пар йөрәк булып. Яратып кына карый күзләрем, гел әйтәм шуңа матур сүзләрем. Хатын кыз дигән нурлы фәрештә, дуста киңәше миңа хәрештә. Кызлар, ханымнар, без сезгә терәк, хөрмәтләп кенә тибә гел йөрәк. Нурлы йөзегез безне күргәндә, гел бергә булыйк күрләр менгәндә. Яратып кына карый күзләрем, гел әйтәм шуңа матур сүзләрем. Хатын кыз дигән нурлы фәрештә, дуста киңәше миңа хәрештә. Безгә ышана кызлар, ханымнар, узата бара таныш чалымнар. Бер көнне Айгөл Закирҗанова туган ягын әти-әнисен искә алып, Инстаграмга газизләре белән төшкән фотосын урнаштырган. Әнинең ишек төбендәге галошларын, тәрәзә төбендәге гөлләрен, тәмле пирогларын,
Әтинең үзенең креслосында телевизор карап утырганын сагындым ди Айгөл. Сезнең дә күз алдына шын авыл тормышы килеп бастым, дуслар, Yakın alma diye kişi Kimi gayipli ağır sözler söylegenge Yüreğime ağır alam canım yıllay Rahat tügün gazaplanıp yürgende Ağır yakşı bulup alları Duruyudan kişi bulup varuları Beni jitseler yüreğine hançer kadar Ağır yılamış yapaldıları Yılamazsan taş yürekli diye kişi Göz yaşımını kürsətüyümsüz genige Buruşularım yüreğimde uğrun aldığan Varur başımın geli tübeni Ağır yakşı bulup aldıları Duruyudan kişi bulup varuları Beni jitseler yüreğine hançer kadar Ağır yılamış yapaldıları Şaklarda şuler diye minik kişi Şuler bulup kalıp yürek bu dünyada Öz köyüne yaşa kuan tutunmazlar En yakşısı şuler bulup kaldığımda Ağır yakşı bulup kaldıları Duruyudan kişi bulup varuları Beni jitseler yüreğine hançer kadar Ağır yılamış yapaldıları Ağır yakşı bulup kaldıları Duruyudan kişi bulup varuları Beni jitseler yüreğine hançer kadar Ağır yılamış yapaldıları Beni jitseler yüreğine hançer kadar Ağır yılamış yapaldıları Бездә кунакта, дуслар, 30 ел буе дәүләт җыр һәм бию ансамбльдә эшләгән талантлы шәхес Илгизәр Исламов үзе. Илгизәр абый, әссәламу алейкум. Әйдә, ике куллап күрешергә, татарча шулай. Сау булсын. Сау булсын. Ничек кәефләрегез сезнең? Аллага шөкер, мала, әйбәт. Яшьләрчә дип әйтергә була. Бирсен Ходай, бирсен Ходай. Илгизәр абый, менә эшегезгә тугры калып 30 ел буе бер урында эшләгәнсез, шулай бит? Шулай. Нәрсәсе җәлеп итте? 30 ел буе бик күп бит инде ул. Аның сәбәбе бердер инде, шул җырны, сәнгатьне ярату. Хөрмәт итү, ярату, җырлап йөр. Ә менә коллегаларыгыз белән аралашасызмы? Аралашабыз, күрешеп яшибез. Аралашып торабыз. Ул чакларны сагынасызмы? Бик сагынабыз. Нәрсәсе белән? Бер
Bu көңелле бит инде ул. Вообще җыр буян ансамбльнең Бергә гастрольләргә чыгып китәсең, шулай бит. Бергә җырлыйсың, бергә кайтасың, шунда каплашасың. Сезнеңчә артист кеше нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Артист кеше талантлы булырга тиеш. Талантлы, матур Матур киенгән, тавышлы, матур матур тавышлы, кыяфәтле. моңлы, шулай бит. Шулай. Җырлаудан кала тагын нинди һөнәрләрегез бар сезнең? Менә җырлаудан, бәлки спорт белән бераз. Юк, мин әзрәк җырлар языштырам. Менә. Шунда. Менә бит. Әле ялгышмасам, сезнең юбилей булырга тиеш иде. Шулай бит, шушы Шулай, пандемия шулай. аркасында була алмады. Аны күзгә күчердек. Күзгә. Җыр буян ансамбле әзерләнә, минем җырларны әзерли. Менә бүгенге көндә ялгышмасам, сез яшьләр театрында эшлисез, име? Рус яшьләр театры. Рус яшьләр театрында. Менә мин әгәр дә шушы театрга барырга җыенсам, кайсы спектакльләрен сез миңа тәкъдим итәр идегез? Карарга дип. Кайсысын матур менә сыйфатлы, көчле. Бер нәрсә әйтсәм сезгә ошамас. 6 ел эшлим, спектакль караганым юк. Юкмы, чынлапмы? Вакыт җитми. Без эш 9-дан башлана, 6-да Мин дә бер сер әйтимме? Мәйдан турында. Әйтмим, аннары әйтим. Илгизар абый, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Бик рәхәтләнеп аралашып алдык. Алга таба да сездән матур иҗат җимешләрен көтеп алабыз. Һәм әйдәгез әле үзегездән дә мәйданнарга, тамашачыларга үз теләкләрегезне әйтеп узсагыз, без бик рәхмәтле булыр идек. Мәйданнарга шулай уңышлар эшегездә. Бергә булыйк, бердәм булыйк, һәм Бергә булыйк, бердәм булыйк. Әйе, әлеге клип өчен тавыш бирергә онытмагыз. Шулай бит. Күршеп яшик. Әйе, спектакльләргә йөрик бергәләп. Менә шул. Öskürtlerini sıyık duman ısırgan, dağlar şungan sağız içinde. Anekay bugün nikter uyga şungan, tuturup yakpan da mişinne. Anekay bugün nikter uyga şungan, tuturup yakpan da mişinne. Kakkan yılı ziller inedi gitken yırak kenglikке boş kırınıp ilişar yolunda akırılığım ağlar sıvışa boş kırınıp ilişar yolunda
Алпарын дип җырлаучы Ринат Шихапов 8 март уңайыннан Болгар шәһәрендә һәм Әлки районы Базарлы Матак авылында дуслар концерт куйган. Җирле халык Ринасның чыгышыннан бик канәгать калган. Менә бит, әле узган атнада гына туган якларга еш кайталмыйм дигән иде. 8 мартка якташларына нинди шәп бүләк ясаган. Булдыргансың, Ринас. Афәрин. Ямле алпар газиз туган җирем, син һаманда күңел түренедә. Җәйләр җитсә болын тугайларын, гүл чәчәкләр белән күмелә. Суң тәмле, урман кырын ямле, туып үскән җирем алпарым. Дөнья гизеп, күпме илләр күрдем, синнән гүзәл җирләр тапмадым. Гөрелә баккан авыл уртасыннан, Чирмешәндә үстек кыянып, кайчан кайтсак авылым каршы ала, әнкәй кебек ачык уянам. Суң тәмле, урман кырын ямле, туып үскән җирем алпарым. Дөнья гизеп, күпме илләр күрдем, синнән гүзәл җирләр тапмадым. Туганнар булып яши, шатлык сагышларда гел бергә. Алпарлылар эшчән булган диеп, сакланып карыйлар бит безгә. Суң тәмле, урман кырын ямле, туып үскән җирем алпарым. Дөнья гизеп, күпме илләр күрдем, синнән гүзәл җирләр тапмадым. Данлы алпар нәселеннән бит без, югалмабыз кая барсак та. Туган якны онытмабыз һич тә, патша сараенда торсак та. Суң тәмле, урман кырын ямле, туып үскән җирем алпарым. Дөнья гизеп, күпме илләр күрдем, синнән гүзәл җирләр тапмадым. Дөнья гизеп, күпме илләр күрдем, синнән гүзәл җирләр тапмадым. Суң тәмле, урман кырын ямле, туып үскән җирем алпарым. Дөнья гизеп, күпме илләр күрдем, синнән гүзәл җирләр тапмадым. Лилия Вахитованың үзе язган күрешүләр көтәм җырын Уфа татар дәүләт театры актрисасы Дамира Сәитова да җырлый икән.
Лилия ханымга җырны үзеге җырлагыз. Сез җырласагыз сама туры килеп чыга дип язганнар. Ләкин автор фикеренчә, Дамира да моңлы җырчы. Ул миннән дә матуррак җырлагандыр дип уйлыйм диде Лилия ханым. Соң әйдәгез тагын бер кат бергәләп карап тыңлап үтик һәм кабаттан үз фикерләребезне языйк. Ә хәзер кирәк дуслар. Ondan gülüştüm suyu sırlarını Dalgınına isken jil bilen Jiller fina ofa Jikirgendir ofa Sağışılarım kaytı jir bilen Siken ofa jiller Minim sırlarını Sokmaklarda sonra yokara Sağışlar daralsın bizlere Antılıplar tınlıyım her şok Kuşlar jığın hayran kalıp alır tavşına Uşılığandır oxru sina Eydir sizler nazlar bulup kuşlar tavşına Siken oxru jiller Minim sırlarını Sokmaklarda sarı yokura Yanımda hamam Ürüşüler güden Sağışlar daralsın bizlere Sokmaklarda sarı yoklar Yanımda hamam Ürüşüler kütem Sağışlar daralsın bizlere Salmakına otlap gözlerine girem Tire yokta sarı yaprak Sağırgına kitem Sağışka uğralıp Dinivini senin minirken Siken oxu jiller Minim sırlarımdı Sokmaklarda sarı yaprak Yanımda hamam Ürüşüler gütem Sağışlar daralsın bizlere Siken oxu jiller Minim sırlarımı Sokmaklarda sarı yokura Yanımda hamam Ürüşüler gütem Sağışlar daralsın bizlere Yanımda hamam Ürüşüler gütem Sağışlar daralsın bizlere Sağışlar daralsın bizlere Sağışlar daralsın bizlere Ренессанс камера оркестры уенчылары һәм җырчылары яз дип исемләнгән тамаша үткәргән дуслар. Бәйрәм уңайнан оештырылган әлеге хәйрия чарасына керү бәясе 300 сумнан башланган. Оркестр җитәкчеләре Лидия белән Анастасия Илюшкинларның бу изге гамәле кабул булсын дигән теләктә кышкы уеннар клибына күчәбез.
Тапшырыбызны моңлы җырчыбыз Алина Кәримова дәвам итә. Беләсезме, дуслар, Азат белән Алинәнең танышуларына җыр сәбәпче икән. Алар 2010 елда Дуслык моңы конкурсында танышкан. Бер-берсен бер күрүдән ошатканнар, конкурстан соң сәхнә артында үзара котлашып, аралашып алганнар. Киткәндә Азат Алинәнең телефон номерын сорап алган. Менә шундый мәхәббәт тарихын сезгә кыскача гына сөйләп уздык. Хәзер, дуслар, клип.
Bizga berilgan 1 saat vaqt uzdi da ketdi do'stlar. Men sizning bilan nebari bir otniga gina sovg'alashib turam. Meydan kanalında şuşu o'rinda şuşu saatda ko'rishirmiz. Otna davomida loyiqli hit qatnashuvchilari uchun tovushlarıngiz nashlab bergan unutmag'iz. Onun uchun nebari meydan.tv saytına kirib, yaratgan jirshingiz uchun tovush berishga kerak. O'zingizni saqlag'iz, eng ezgu tilaklar bilan sizning Ilgaray. Paka. Taran.